Казан федераль университеті базасында dünya дәрежесіндегі фәнни үзәк 3-ші елын эшли. Бу университетнең махсус конкурста җиңеп чыгу нәтиҗәсендә мөмкин булды. Хәзер биредә сыек углеводород запасларын үзләштерү буенча тикшеренүләр үткәрелә. Журналистларны беренче нәтиҗәләр белән таныштырдылар. Әмир тумышы белән Йәмән иленнән, Казанны икенче ватаны итеп саный. Күптән түгел университетта аспирантураны тәмамлаган, шунда ук эшкә калган. Традицион булмаган яки уңайсыз углеводород шималын нефть эшкәртү өлкәсендә тикшеренүләр белән шөгыльләнә. Кайбер нефтьне сыйфатлырак продуктка әйләндерү җиңелрәк. Аларны үзләштерү, эшкәртү өчен төрле технологик алым, төрле эстәмәләр ярдәмендә эшлибез. Яшь галим университет мәйданчыгында эшли. Биредә фән ил күләм проекты нигезендә дөнья дәрәҗәсендәге фәнни үзәк эшли. Сыек углеводород запасларын рациональ үзләштерү өлкәсендә тикшеренүләр алып барыла. Зур перспективалар бар. Бирәк тә университетта инфраструктура җитәрлек. Минемчә, һәр яшь галим мондый мөмкинлекләрне табарга хыяллана. Хәзер Әмир кебек йөзләгән талантлы яшь галимнәр фәнни үзәктә эшли. Алар алдында җитди бурычлар тора. Себер территориясендә шул исәптән үтәле технологияларга нигезләп, ясалма интеллект кулланып, мәгълүматларны үзләштерү, ятмаларны үз эшкәртү. Соңгысында уңышлары бар инде. Эти реагенты показали себя уже не хуже зарубежных. Бу реагентлар чит илнекеннән бер дә ким түгел, тикшерелгән, тест ясалган. Алар Татарстандагы табигый ятмаларда бар. Шуның ярдәмендә пилот участокларының берсендә нефть чыгаруны 1000 тоннага арттырдылар. Моннан тыш нефть чыгару бәясен киметү буенча план бар. Галимнәр микродулкыннарны углеводородларга йогынтысын тапкан. Алар барысы да эри һәм аларны токымнан алу җиңелрәк була. Арктика шартларында казылма байлыклар чыгаруны җиңеләйтә торган карарлар да бар. Үзәктә башка технологияларны да үзләштерәләр. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары.